Хаумыгыз, Башкортостан Юлдаш телевидениеһында юл патруле тапшыруын карайһыгыз. Бүгенге сыгарылышта Өфөлә велосипедлы малай автомобиль тәгәрмәсе астында һәлак була. 7-нче модель ВАЗ руль артындагы исерек катын 7 машинаны төкөтә. Өфө басмаһына 3,5 миллиард якын сыгым китәсәк. Ошо һәм башкалар турында хәзер үк карай алаһыгыз. Башкортостанда водитель йорт эргәһендәге участокта пенсионер катынды тапатып үлтерә. Республика дәүләт автоинспекциясе мәгълүматлары буенча юл фажигаһы Белорет районының Тирлән авылында була. Якынча мәгълүматлардан 39 яшьтәге водитель Kia Rio руле артында Советская урамынан барганда каршы килгән АК мотоблогын бәрдереп үтә. Бәрелештән һуң ул йорт эргәһендәге участокка инеп китә дә 71 яшьтәге ошонда яшәүчене тапата. Авария һөҗүмтәһендә катын ашыгыс ярдәм килеп җиткәнсе ян бирә. Водитель әйтүенчә юлга эт йөгереп сыккан. Фажиганың сәбәпчесе шул. Билдәле, руль артындагы ир исерек булган. Тикшерү эшләре алып барыла. Тагыла бер үлемесле юл фажигаһы шул ук көндә Нуриман районында була. Видео теркәүсе корылма кадрларында еңел автомобильдең юлдың каршы хәрәкәт итү ягына сыкканы һәм авыр йөк машинаһына бәрелүе күренә. Якынча мәгълүматлар буенча Өфө Юглин Красная Горка Павловка юлының 67 километрында ошонда яшәүче 54 яшьтәге водительдең Volkswagen Polo автомобиле менән Кырмыскалы районының 31 яшьлек яшәүчесенең Scania авыр йөк машинаһы бәрелешә. Авария һөҗүмтәһендә Volkswagen водителе вакыйга урынында һәлак була. Республиканың Иглин районында аварияла скутерсы һәлак була. Юл фажигаһы Өфө Иглин Красная Горка Павловка трассаһында теркәлә. Якынча мәгълүматлар буенча Deu Nexia руль артында 64 яшьлек Өфө водителе 2-нче дәрәҗә юлдан сыкканда төп юлдан баручы Horse Motor скутерына юл бирмәй. Бәрелеш һөҗүмтәһендә 66 яшьлек скутерсы вакыйга урынында һәлак була. Ике тәгәрмәсле транспорт катнашлыгында тагыла бер юл фажигаһы үткән шишәмбе көне Башкалада теркәлә. Видеонан күренүенчә 33 яшьтәге Өфөлә яшәүче катын Nissan X-Trail руль артында Октябрь проспектыннан Бессонов урамына борылганда светофордың яшел төсенә юл аша велосипедта үткән 9 яшьлек малайны тапата. Һөҗүмтәлә бала ашыгыс ярдәм килгәнсе ян бирә. Тикшерү эшләре башланды. Берничә сәгатьтән һуң Михайловка касабаһында велосипед булган тагыла бер юл фажигаһы теркәлә. Якынча мәгълүматлар буенча Мебельщиков урамынан велосипедта китеп барган кыз йөртү һәләтен югалтып юлдың каршы хәрәкәт итү ягына сыга. Шунда уга юлдаш барган 14-нче модель Lada машинаһы бәрелә. Авария һөҗүмтәһендә велосипедчы кыз күптән ярәхәтләре менән дәваханага озатыла. Был факт буенча тикшерү эшләре алып барыла. Өфөлә аварияла бер юлы 3 автомобиль бәрелә. Якынча мәгълүматлар буенча юл фажигаһы үткән чаршамбыда Вишневская урамында Мармелёва авылы һәм Миловский парк микрорайоны арасында була. 10-нчы модель Lada, Deu Nexia һәм Lada Vesta автомобильләре бәрелешә. Авария һөҗүмтәһендә Deu водителе һәм уның пассажиры дәваханага озатыла. Шулай ук Lada Vesta водителе зыян күрә. Авария сәбәпләре ачыклана. 28 май көне М7 трассаһының 1331 километрында зыян күрүчеләр булган тагы бер юл фажигаһы. Якынча мәгълүматлар буенча Chevrolet Lachetti автомобиле хул якка борылыр өчен туктай. Шул вакытта юлдаш Nissan Almera автомобиле бәрелә. Япония маркаһы водителе һүзләреннән ул автомобильдең торганын абайламай кала. Авария һөҗүмтәһендә Nissan водителе ярәхәтләнә һәм вакыйга урынына килгән ашыгыс ярдәм хезмәткәрләре тарафыннан дәваханага җибәрелә. Үткән юма көне Өфөлә автобус менән юл фажигаһы була. Республика дәүләт автоинспекциясе мәгълүматлары буенча авария киске вакытта Орджоникидзе урамының 18-нче йорты каршыһында була. Якынча мәгълүматлар буенча Вологодская урамына карай 272-нче маршрут буенча юлланган ПАЗ автобусының 57 яшьтәге водителе йөртү һәләтен югалтып, билдәһел сәбәпләр менән хәрәкәт итүенең уң ягыннан торган баганага бәрелә. Водитель һүзләреннән уны һул ягыннан ак иномарка бәрдерә. Якынча Deu Nexia. Автобус салонында 15 пассажир була. 5-әүһенә медицина ярдәме кәрәккән. Өфө районында юл фажигаһында 14 яшьлек бала зыян күрә. Якынча мәгълүматлар буенча авария Нижегородка касабаһы эргәһендә юлдар сатында була. Билдәле булуынча Lexus RX автомобиле менән Toyota Corolla машинаһы бәреләләр. Һөҗүмтәлә Lexus кюветка төшеп китә. Уның пассажиры 2005 елгы бала зыян күрә. Ярдәмгә килгән медицина хезмәткәрләре уны дәваханага озата. 27 майда Алексеевка 7 март юлында зыян күрүче булган юл фажигаһы теркәлә. Якынча мәгълүматлар буенча Hyundai Solaris руль артында катын автомобильдә йөртү һәләтен югалтып кюветка төшеп китә. Фажига һөҗүмтәһендә водитель катын тән ярәхәтләре ала. Адак дәваханага озатыла. Был хәл буенча тикшерү эшләре алып барыла.
Өфөлә исерек катын парковкала торган бернисә автомобильдә төкөй. Үзенең был кыланышының сәбәбен катын аңлатмай. Шулай да әйтергә кирәк, зыян күрүселәр юк. Үткән шәмбе иртән Ушаков урамының 84-нче йорты эргәһендә ВАЗ-2107 автомобиле бернисә машинаны төкөй. Идара пресса хезмәте биргән мәгълүмат буенча, 6 автомобиль механик бозылулар ала. Dow Nexia, Lada X-Ray, Nissan Almera, Skoda Fabia һәм 2 ВАЗ-2114 автомобильләре. 7-нче модель ВАЗ машинаһы руле артында 32 яшьлек катын була. Алкотестер корылмаһы күрсәтүенчә катын исерек булган. 1 литр тын сыгаруга 1,766 мг. Был хәлдә ярәхәтләнүселәр юк. Әмма водительгә зур штраф һәм ямшәйгән автомобильләрне ремонтлау өчен түләү янай. Балаларга юл кагыйдәләрен мәктәпкә тиклемге яшьтән үк өйрәтә башларга кирәк. Балалар юл менән бер үзләре очрашканда аяныслы һөҗүмтәләрдә урап үтһеннәр өчен. Тап шул уңайдан яйги каникулдар алдыннан дәүләт автоинспекция хезмәткәрләре Алкино касабаһындагы Теремок балалар баксаһына бардылар. Игътибар балалар профилактик акциясендә велосипедта йөрү дәресе үткәрелә. Бәләкәсләр кызыксынып автоинспекторды тыңланылар, уйнанылар, велосипедтарда һәм уенсык машиналарда йөренеләр, юл кагыйдәләрен өйрәнделәр. Дәрес адагында балаларга юлдарда яхшырак күренергә ярдәм итүче, яктыны сагылдырусы беләзекләр һәм наклейкалар бүләк ителде. Әйтеп үтәйек, профилактика бер тапкыр гына була торган эш түгел. Тап шул сәбәпле юлдарда хәвефсез тоту дәресләре мәктәптәрдә дә дәвам итә. Әлеге велосезонда зур игътибар тап мәктәп укучыларының велосипедтарда хәвефсез йөрүләренә бирелә. Үткән кис Адналаһи һәм 5-нче урта мәктәптә велосипедистларга алу сараһы булып үтте. Укучылар һәм уларның ата-әсәләре профессионал велосипедчының мастер-классларында катнаштылар. Шулай ук сарала дәүләт автоинспекция идарәһе хезмәткәрләре катнашты. Улар юлдарда балаларның хәвефсезлеге һәм гомерләрен һаклау турында профилактик лекциялар укыны. Яшь велосипедчыларга һәм ике тәгәрмәсле башка транспортта йөрергә яратучыларга юл кагыйдәләрен аңлаттылар. Бунан тыш балаларны яй көне автобустарда йөртү өчен яуаплы булган укытучылар менән инструктаж узгарылды. Хәвефсезлекте һаклау буенча саралар һәм махсус каештарды мотлак куллану искәртелде. Өфөнең дәүләт автоинспекция хезмәткәрләре акциядә катнашучыларның барыһына ла яшь велосипедчы таныклыгын бирде. В преддверии летних каникул и в рамках операции «Внимание, дети» сотрудники ГИБДД совместно с сотрудниками отдела образования на базе образовательных учреждений провели ряд мероприятий. Эти мероприятия направлены на профилактику детского дорожно-транспортного травматизма. Сегодня на базе школы 85 прошло профилактическое мероприятие для велосипедистов. Сотрудники ГИБДД и сотрудники школы напомнили ребятам и взрослым, как необходимо вести себя в летние каникулы. Особенно, когда ребята пользуются транспортными средствами, такими как велосипед, самокат и другие транспортные средства, которые подарили ребятам родители. Напомнили, как необходимо вести себя на дорогах, в парках и на улицах. Агыйдел елгаһы аша яңа күпер каланың 100 миллион һум сыгымын талап итә. Калган 3 миллиард 370 миллион һум республика бюджетыннан алынасак. Күперде Силәбе өлкәһенең Уралмосстрой фирмаһы төзәячәк. Агыйдел елгаһы аша ике күпер арасында 2021 елның ноябрена тиклем подрядчик 688,8 озынлыктагы һәм 16,7 метр киңлектәге яңа басма алырга. Шулай ук ямгыр һавы өчен канализация, локаль тазарту корылмалары, яктырту системаларын үткәрергә, видео күзәтү һәм тавыштан һаклаучы экрандар булдырырга тиешле. Искә төшерәйек. Уралмосстрой фирмаһы 2016 елда Агыйдел аша затондан сыккан күперне төзүне. Агыйдел аша иске күпернең ремонты турында беренчегә 2017 елның 29 ноябрендә әйткәйнеләр. Өфө хакимияте ремонт эшләренә әзерлек баруды рәсми рәвештә ихлан иткәйне. Юлда хәрәкәт итүнең хул ягы ябылгайны, гыйнвар аенда реверсив хәрәкәт итү булдырылгайны. Кала башлыктары эшләрнең тәмамлану вакытын әйтеп, өфөлләрдә тик үз атна гына көтәргә харагайнылар. Әмма үз атна 8 айга һуҙылды. Әлеге вакытта 8-нче һәм 11-нче опора эшләре тәмамланган. Иске шофтарды демонтажлау беренче опорага кагылды. Күпердә яңа деформацион шофтар куелган, гидроизоляция эшләнгән һәм яңа асфальт түшәлгән. Көн һайын юлдарда игътибарга лайыклы бик күп хәл вакыйгалар була. Шуларның күбеһе видео теркәү корылмалары объективтарына эләгә. Бер кадр менән рубрикаһында Башкортстан Республикаһы юлдарындагы мажаралы, кызыклы шул ук вакытта кызганыч вакыйгаларны тупланык. Әллә күпме ишеткәнсе бер тапкыр күрү итә. Хатта аварияларда осконлы була. Кыуып етеп килгән автомобиль тәгәрмәсләре астыннан бер косак шундай оскондар осып сыкты. Хидеүбезсә тап ошо оскондар юл фаҗигаһенә сәбәпсе. Ярай да уты сыкмаһа. Был видеола шәп йөрүгә яратучы водительдең осып йөрү халатын күрәбез. Тик юлды бүлүче бетондан насар трамплин сыга. Шуга машина ергә килеп төшә һәм уның кыяфәте куандырырлык түгел.
Безнең арала фантомастар һәм Марселдән таксистлар күп түгел икән. Дистанцияны тоторга. Быга автомәктәпләрдә укыталар һәм юллардагы плакаттар искәртеп тора. Әмма шул кагыйдәне бозу һөҗүмтәләрен белмәгәннәр дә бар. Ә шул вакытта юеш юл күп кенә алама сюрпризлар әзерләп тора. Зебра юл астыннан сыгы урыны барыһы ла якын, бер урында. Тик был егет юл менән уйнап алырга уйлай. Юл уга көтелмәгән җавабын бирде. Карма тейдәрме әле? Шул бардыр ул. Барыһынан күбрәк юлларда баганалар зыян күрә. Кайһы бердәр бәрелешүдән куркып багана өстенә менеп китә, был автомобилист нимәнән куркканын ачыкларга кирәк. Тагы ла велосипедчылар. Рульде тотмаенса йөрү ике тәгәрмәсле еңел техниканың хуҗаһы өчен иң еңел һынау. Ә бына юл кагыйдәләрен белү һәм бозмау кыенрак шул. Бигрәк тә автомобиль лампочкаларының нимә аңлатканын белү авыр. Был видеоны Өфе районының Начапкино авылы эргәһендә төшергәннәр. Мобиль репортер әйтүенсә, Кошкорт фабрикаларының береһенең авыр йөк машинаһы тавык навозын яланда түгә. Тура мәгънәле бысрак эшен эшләгәс, водитель урында яшәүчеләрдән касмаксы була. Уны бастыра башлайдар. Халык хәбәрчесе үзеннән бында яшәүчеләр ошо хәлде бер ай күзәтә инде. Кешеләр насар ефкәдарланалар һәм тиешле органнарда был хәлде туктатырга сакыралар. Юлда болан килеп сыкха яхшы күренеш түгел. Бигрәк тә ул тура һәм күсмә мәгънәле болан булһа. Тәгәрмәс астына ташланган урман хайваны автомобиль хуҗаһына күп кенә кыенлыктар тудыра. Машинаның ямшәюе лә водительдән күңел торышыла. Боландар, игътибарлырак булыгызчы. Автошкола «Автокурс». Обучение на все категории. Город Уфа, проспект Октября 132/3, поселок Чесноковка, улица Школьная, 2/2. Телефон 293 46 06. Думаете, что подарить автолюбителю? Отличное решение — подарочная карта «Лукойл». Ее можно оплатить топливо, товары мини-маркета и кафе на АЗС «Лукойл». Позвольте владельцу подарочной карты самостоятельно выбрать подарок. У вас проблема, у нас решение. Квалифицированный персонал, запчасти в наличии, приятные цены и персональный подход. Сервисный центр «Лето». Мы делаем то, что хорошо знаем. ОСАГО 24. Полис со скидкой до 50%. Бесплатная доставка. Ищите нас в Дубльгисе по телефону в Уфе 266 46 24. Наружка и коврики всего 200 рублей. Пит-стоп Уфа. Кирова 128/1. Үзегезнең видео язмаларыгызны бәйләнештә селтәрендәге безнең төркемгә, я булма 8927-363-94 WhatsApp хандарына ебәрегез. Һез юл патруле Өфе программаһын караныгыз. Юлдарыгыз уңышлы булһын. Һау булыгыз.